газета буларак сезнең болашагыз һәм барыбер иҗат кешесенең төп юнәлеше барыбер мин уйлыйм инде болашакта салына дип әйтәлек, болашакта булат. Менә шул хакта болашагыз һәм нәрсә әйтәлек булу турында сөйләп китсәгез. Кечкенәдән үк җырлыйдым, Лилия. Әни мине шушында бакчаның сукмагыннан теге үлән арасында теге мунча белән ике арада килгәндә, әни 4 яшьлек вакытың иде ди, җырлап киләсең ди, җырдый. Әнинеке ди, Фәридә Кудашаның җырын ай күземнең карасы, йөрәгемнең парасы дипләр ди, башларыңны бутый-бутый, 4 яшьлек сукмактан җырлый, матур итеп җырлыйсың ди. Минем әнинең үзендә ни бар аның? Килидри бик матур җырлар җырлап, бекерең генә утыра, шулай җырлап. Шуны әйтәм инде, ул әйтә, бу бала әллә җырчы була инде. Каралык дип әйтеп ди, кил шунда ди, ни дип куйдым ди. Ничектер шул вакытта бәя биреп, сакланып куйдым ди. Куйган идем ди. Күңелеңә кереп калган. Шуннан соң инде, әлбәттә, бала чагым инде минем катлаулырак булды, әле менә радиода да әйттем шуны. Катлаулы булды. Шунысы белән минем 1 классның Үзбәкстанда туганнарымда укыдым. Әтиләр баштагында тордылар бит инде, яңадан мине калдырып кайтып киттеләр. Монда Татарстанга, Сарлыга, үзебезнең Азнакай районына, һәм шунда инде яшәделәр. Шуның белән менә мин ул вакытта гомеремә теге онытылмаслык уелып калган шундый авыр сагыну, әни кочагында баласы килү уйларым минем бүгенге көнгә кадәр бетми, чөнки мин беренчедән әнигә инде мин бер генә бала, бер генә кыз, минем шул әтинең беренче хатыннан минем әни абый бар, без аның белән шул үстек инде. Шундый катлаулы тормыш, хәтта мин менә шундый җаваптан да әтинең беренче хатыныннан дигән сүздә дә уже күренеп тора, чөнки безнең гаилә барыбер катлаулы булды атмосфера. Инде әлбәттә теге вәсвәс килеп, "И, матурым, җан кисәккәем минем" дип кенә минем әни әтинең күзенә карап утырды. Әти аңарга "Минем сөеклем" дип бер кайчан да алай аны учында йөртмәде. Ул гомергә тырышты, гаиләп барырга. Әнием шуңа күрә инде безнең шуңа ниләр, бала чагым минем бик тә шундый кискен шундый хатирәләр белән бик тулган. Сөйләсәң шулай йөрәкләр тула, күңелләр тула. Әмма минем үземә карата әтинең мөгамәләсе әйбәт булды, яхшы кеше булды. Менә шул нидән әнигә карата инде барыбер менә шундый кырыслыклары, шундый аның ничек дип әйтим инде, кимсетүе бик күп булды. Мин аны күреп үскән бала, шуңа күрә минем бала чагым матур гына теге көндә әтием дип кенә үтмәде. Шуңа күрә мин үземне бик күп сынаулар белән үскән кеше дип әйтәм. Менә шундый бала чага, әмма мин инде балаларыма, үземнең ике улыма без Зөфәр белән инде әлбәттә матурлыкны тудырырга тырышып, яхшылык белән, әлбәттә мәхәббәт белән сугарып тормышыбызны шуларны тәрбияләдек. Аллага шөкер. Балачакка килгәндә дә шундый кыска әйткәндә шундый хатирәләр. Сезне яхшы аңлыйм кебек, Зәйнәп ханым. Менә ул минем инде иманым камил, сезнең иҗатыгызга, моңыгызга да менә шу сагыш барыбер салынгандыр, шу берничә барыбер тәэсир ясагандыр дип уйлыйм инде. Җырлаучы безнең халык моңлы бит инде. Менә җырчылар күп. Кемне генә алма, җырчылар дип әйтмим, җырлый белүчеләр менә тавышы моңлы кешеләр. Менә сезнең шул табигатьтән килгән талантыгызны профессиональ дәрәҗәдә үстереп укырга, кереп җырчы булып китүегезгә ни сәбәп булды? Менә шушы юлны сайлауга. Элек бит инде ул хәзер ярый теге көн саен, таң саен концертлар, балалар өчен конкурслар, бәйгеләр. Яхшы анысы бик әйбәт. Әлбәттә безне барыбер моң яшәткән, җыр яшәткән безнең теге аңлашылмаган сүзләребезне менә шушы җырларыбыз аркасында татар халкының җырлары аркасында инде телебез дә күлештә сакланып калуда бик нык роль уйный безнең җырларыбыз. Менә шушы моңнарыбызны саклауда әлбәттә без каян белер идек, әгәрдә чынлап халык моңлы булмаса, халыктан буыннан буынга менә шу тирән катлаулы җырлары аның тапшырылып килмәсә, элек бит инде радио диктофоннары бөтенесе аның шәйкләр булмады. Менә бит безнең халыкның көчлелеге дигән сүзне аңлата. Ул бит югалып калмаган, ул тырышкан, үзенең моңнарын тудырган.
ул шуның белән бәйләп тарихын сөйләгән. Безнең сөйләй башласаң, күтәрә башласаң тарихыбыз бик тә катлаулыдан да бик тә алдынгы, данлыклы безнең үзебезнең патшаларыбыз булган. Инде әлбәттә бу дөньяда күп нәрсә югала телләр. Нишләтәсең бит? Бәлкем инде без әле белмәгән күп әйберләр тарихта буталып калгандыр, әлбәттә без бүген белеп бетермибездер. Чынлап та безнең телебез бик борынгы, бик тә өлкән телләргә керә. Алай санарга кирәк. Аның кадерен белергә кирәк, ничек тә булса аны сакларга тырышырга кирәк. Менә бүгенге сезнең Көмеш кыңгырау газетасының чаралары белән, шушы балалар белән шушы элемтәне алып баруны үзмәгәнегезгә бик зур рәхмәт, чөнки газетаны тотулары, я булмаса китап чыгарып, китапны тәкъдим итеп балалар укысын өчен аны бик нык тырышырга кирәк. Әйме? Шуңа күрә шул мин инде сәхнәгә килгәнче җырлый әлбәттә. Сәхнәгә укырга килгәнче җырлый Мен медицина өлкәсен сайларга тырышсам да барыбер шушы юл мине алып китерде сәнгатькә, сәхнәгә. Мин инде кергәндә культура институтына мин җырлый. Анда миңа профессионал белем бирделәр. Мин музыканың төгәл юнәлешләрен, мин сольфеджио, шундый грамоталарны, теория дигән әйберләрне әлбәттә безне укыталар, менә шушы миңа профессионаллык өстәде. Тавышым белән инде әлбәттә җырлаганда, ансамбльләрдә, хорларда, яңадан мин үзебезнең Иделкәй ансамблендә солистка булып урнаштым. Урнаштым түгел инде, йөрдем, самодеятельность, үзешчән сәнгатьтә. Ул миңа күп ни булды, тәҗрибә бирде. Әлбәттә, укыту белән, укыган вакыттагы алымнар белән эзләнеп карыйсың. Анда укытучы укыта, менә син булай итеп дип. Укыта ул аның алымнары белән эзләнәсең, менә нәрсә кирәк профессионаллыкка итерү. Менә шул алымнар белән эзләнеп карадым да мин барыбер үземнең элекке халәтемә кайттым. Барыбер мин шул халәттә ничек башлаган, миңа ничек салынган җырларга, мин ничек ишетәм, я булмаса тавышымны ничек мин көйләгәнмен, ана шул 4 яшьлек вакытта. Мин барыбер шулай эзләнеп, мин шулай барыбер җырлыйм бүгенге көндә дә. Белем, диплом ул кирәк. Әгәр дә мин мәсәлән укытучы булсам, минем үземнең укытучылыкка да дипломым бар. Шуңа күрә инде ул алымнар беренче башлаган балаларга, музыкаль белемнәре булган балалар янында әлбәттә шушы профессионаллык, аларга салынган база кирәк. Менә шундай дәсем килә. Инде халәт ул бирелергә тиеш табигатьтән, җырчы салынырга тиеш, җырчылык ул табигатьтән. Барыбер артист булып туырга кирәк. Мен менә шуны әйтәсем килә. Аны ясап булмый, ясалмалык белән чыгарып булмый. Сәхнәгә чыгып кына. Зәйнәп ханым, аннары менә мине бер сорау кызыксындыра инде үземне шәхсән. Сез теге мактап, мин бер комплимент әйтү максатыннан әйтүем түгел. Мин уйлыйм, сез 3 буын менә кимендә 3 буын җырчысы дип. 3 буынны үзенә сакландырып тота алган. Менә безнең әбиләребез дә сезне яратып тыңлый. Әтиәннәребез дә һәм үзебезнең буында. Моның сире нәрсәдә? Рәхмәт инде. Бик тә куанычлы сүзләр, әлбәттә, беренчедән безнең инде безнең практикада да булды. Шушы нитү, буыннар белән бәйләнеп китү. Беренчедән үзебез шушы өлкән буыннардан безнең өчен кадерле Илһам Шакиров моңнары, Әлфия Авзалова әйтик, моңнары һәм инде кемнәрнең Башкортстан җырчылары белән без бит элемтәдә тордык. Әлфә Аксмат мәсәлән нитеп тыңлап аларны радиоларын дигәндәй. Менә шу өлкән буыннарның бергә оештырган башлангыч елларында концертларда катнашып, яшьлегемә кайтыр идем дигән шушындый буыннан буынга безнең үз чоргы җырчыларыбыз белән катнашып, бүгенге көндә дә мин менә шушы күмәк концертларда бик күп катнашам. Әлбәттә, менә шу практик яктан менә мондый бәйләлек тә бара, ул тапшырыла. Аллага шөкер, һәрбер тыңлаучыга исәнлек, саулык бирсен, гомер бирсен, ул моңнарның кадерен белеп ныграк саклап тагында алып барырга язсын һәрбер кешегә. Менә бар иде, генә түгел, менә бар бит. Без аны тыңладык дигән әйберләр бик тә куанычлы. Синең сүзеңә нидеп тагын нәрсә әйтәсем килгән иде. Нәрсә саклый? Мин бит баягына әйттем. Артист булырга кирәк. Ул шундый булып туырга кирәк. Аның өйрәнеп кенә өйрәнү дә, тәҗрибә дә бик күпне бирә. Әмма ул күңелле белән ничектер кеше менә
җырчы булып туган барбыр артистлыкка үзенең бер ичке бер нинди бер халәте изюминкасы, ниндидер бер үзенең бер тарту көче, бер сихре бар аның. Җиңел генә, просто так кына. Чыгып керергә була сәхнәгә, күрсәтергә була. Менә тагын нишләргә соң? Менә тагын нишләргә соң? Шул вакытта кешегә менә үзенең чынлап та артист булып туу дөньяга ярдәм итәдер дип уйлыйм. Рәхмәт. Тагын бер сорагым, сез бит инде җырчы һәм әни кешеләрне. Ул хатын-кызның бит инде барыбер табигать тарафыннан бирелгән беренче миссиясе дигез дигәндә. Менә шушы ике рольне янәшә һәм ничек дип әйтим, бөтен тулылыгында алып бару авыр булмадымы? Алар бер-берсенә комачауламадымы? Әлбәттә, төрле моментлар булгандыр. Менә шул турыда. Минем үпкәләтәсем килми, мине дә, мәсәлән, бер кешене дә, хәтта үземне дә нитәсем килми, кай вакыт үпкәләтәсем дә килми, кай вакыт ачуланып, ни әйтәм дә инде, тотынгансың икән, нык башкарырга кирәк, бик авыр. Хатын кызга артист булып, бала тәрбияләп, нитү, балага көчеңне салу, ул бик нык җаваплы, ул үзе бер һөнәр, үзе бер профессия бит, бала каралып тәрбияләп. Әлбәттә, мин инде шунда әйтәләм, чынлап та, мин бөтен көчемне биреп утыра алмадым. Маны шул менә әнкәйләр менә күпме хатын-кызлар үзләренең көчләрен салалар бит балаларына. Беренче көннән үк бөтен җиргә йөртеп, бөтен җиргә тәрбияләп, бөтен тәртипкә өйрәтеп бетереп тәрбия биргән аналар бар бит. Шуның кадәрлек менә андыйларга мин сокланам, бик тә сокланам һәм әлбәттә һәр вакыт шулай буласым килә үземнең дә. Шулай буласым килә. Минем примерга алып аралашырлык һәм ни алырлык тәҗрибә ничек дип әйтим, өйрәнү ала торган гаиләләребез безнең бик күп, Аллага шөкер, һәм мин шундый кешеләрдән аралаштым. Мин алардан күп нәрсәгә өйрәндем, үземдә күп нәрсәгә мен булай итим әле, булай итим әле. Күп нәрсәгә мин алар аркылы, алар күзлегеннән дигәндә карап, җитешмәгән әйберләрне бирергә тырыштым әлбәттә балаларга. Ул бик авыр хәл, ул бик авыр. Ясин бала белән генә нитәсең. Барыбер аның ул бөтенесен бергә алып барып булмый. Ул бик авыр. Аның җитешмәгән яклары барыбер кала. Үзеңне бер эшкә юнәлтергә кирәк. Әмма хатын-кыз буларак әлбәттә инде барыбер мөмкинлек биргән икән сиңа Ходай Тәгалә. Синең балап кайтырга мөмкинлек бар икән, әйме? Син аны алып кайт инде ансына. Ансы инде әлбәттә синең эшең, һәрбер кешенең үзенең эше, әмма ул ике кешене алып бару җиңел түгел. Җиңел түгел. Һәм инде киләчәктә менә сез бит инде күпләрнең кумиры, менә үзегезгә сокланган яшь җырчы булырга хыялланган балаларга, яшьсезләргә нинди киңәшләр бирәсез? Хәзер балалар бик тә яшьтән үк күп нәрсәне күреп, белеп, өйрәнеп үсәләр. Хәтта алар безгә дә уже шундук утырып, кайберләре белән менә утырып сөйләшергә була. Конкурста булдым. Нидә Сәйләндә. Сәйләннәрне быел да чакырдылар, мәсәлән, Казанда үтә дигән конкурс. Сезнең көмеш кыңгырауларда алар үзләренең ниләрен күрсәтә торганнардыр. Сез бит аралашасыздыр инде. Бәйләр булып уза инде. Ул бит күмәк бәйләнештә булганда кызыклы, шулай үзенең популярлыгын арттырырга да, мәсәлән, дип әйтәм инде. Ул кызлар, егетләр белән карыйсың инде. Алар кичкенәдән үк без кая анда радио, кая бер грампластинка ишетеп тегә. Я булмаса әни җырлый, я булмаса әти шунда җырлый баянын тотып, шундый вакытта инде ишетеп сирәк-бирәк кенә нитәдер бит. Җырлыйдыр дигәндәй. Бәйрәмнән бәйрәмгә генә. Хәзер көндә музыка, кешедә колагында наушник, туганнан ук, значит, телефон, анда компьютер. Алар безгә караганда уже кичкенәдән үк үзләрен формировать итә, яхшыны начардан, яхшыдан начарны, начардан яхшыны аера белергә өйрәнеп үсә торган буын. Алар үзләре укытучысыз да сайлап алалар, әлегә баягы менә күңелендәге теге нәрсә күрсәтергә тели, нәрсә бар, менә шуны ачып салырга, алар кичкенәдән үк өйрәнә, минемчә.
аларга biraz направление гына берергә, ярдәм кулы сузырга гына кирәк. Һәм аларның сайлауында аларга дөрес направление биреп җибәрергә генә кирәк була иде бит. Сайлый беләләр. Шуңа күрә инде мин аларны күрәк тә аңлый дип әйтәсем килә инде. Нәрсә аларга теләп каласым килә. Biraz гына инде компьютерга бирелеп, әти-әни сүзеннән, я булмаса өлкәннәр сүзеннән бөтенләй нитмәсеннәр. Мин аны беләм дигән әйбер тумасын аларда яшь монда шундыйрак караш. Әзрәк чынлап та өлкәннәрне хөрмәт итеп, я булмаса, әлбәттә әти-әнисенең сүзен тыңлап, барыбер ана шундый киңәшләргә, живой киңәшләргә алар барыбер нитсеннәр, игътибар итсеннәр дип әйтәсем килә, менә яшь булганга. Шул вакытта әлбәттә барыбер кеше яхшы күрә ала. Информацияны читтән алганчы үзеңнең якындагыларын тыңларга кирәк. Балаларга шул киңәшем. Рәхмәт сезгә. Лилия. Рәхмәт.